Kerakmi Татарстанга президентлык статусы? Менимче, Татарстан президенты айрып булу ана булырга телим менимче. Булга тиеш. Ни өчен керек? Безнең Татарстан суверен республика без һәм үзебезнең президент булуына ничектер үз сыйфатлары бар. Кайда эшлисез? Мин үз-үземә эшлим. Бизнес буенча. Кайсы районда? Казанда? Исемегез? Юлия. Юлия. Мин урта татар, урта урыс. Мен Бейгбританиядан келдім форумға. Англияда тұрасыз. Англияда тұрам. Форумда файдалы фикрлер ишетилдеме сиздин үчүн? Бик көп фикрлер ишетилди. Бик шат. Англия татарларына Татарстан керекме? Бик керек, әлбәттә. Ни өчен? Чөнки ул безнең татар, безнең милли үзәгебез, милли тарихыбыз, безнең Татарстан безнең ватаныбыз. Татарстанны яратабыз, сагынабыз. Сіз каян келдіңіз? Башкортстаннан келдім. Форумда менә яңгырады президент статусы турында фикер. Башкортстанның үз фикереме? Татарстанга керекме президент? Әлбәттә, Татарстанга президент керек, һичшиксез, чөнки беренчедән ул Татарстаннан президентны алу ул Россия конституциясын бузу дигән сүз. Икенчедән, татар халкы өчен һәм Татарстанда яшәгән халыклар өчен бер төп лидер булырга тиеш. Һәм Миңнеханов шушы рольне яхшы үткәрә. Татарстан һичшиксез башка регионнарга да үрнәк булып тора һәм галимә буларак инде безнең төп тикшерүләр бар һәм Татарстан һәр вакыт Башкортстан өчен үрнәк булып тора. Сезнең Башкортстанда шәп республика бит. Татарстан сезнең Башкортстан татарларына кирәкме? Ни өчен кирәк? Әлбәттә кирәк. Чөнки ул без Казанны мәркәзебез итеп хис итәбез. Бүтән проблемаларны, милли, мәдәни, сәнгать проблемаларын Казанда хәл итәргә тырышабыз. Гомумән татар теле, татар әдәбияты, тарихны, барлык фәнни тикшерүләр дә безнең уртак. Татарстан бетерелсә яки ябылса, һәм аның президенты берәр гади рәис итеп кенә калдырылса, губернатор итеп. Бу коточкыч хәл. Беренчедән, икәнемчә, президентны алу Россия конституциясын бозу һәм шуңа күрә бу хәлне булдырмаска кирәк. Татарстанда президент статусы кирәклеге һәм Татарстан кирәклеге турында. Ничек кабул иттеләр бу тәкъдимне? Алкышлап кабул иттеләр дип уйлыйм. Ни өчен кирәк ул президент? Губернатор ярамыймы? Чөнки безнең президентыбыз күп кенә төбәкләрдә, күп кенә илләрдә йөреп, татар мәнфәгатьләрен яклый. Һәм шуны истә тотып, беренчедән татар халкына кирәк ул президент. Шулай икенчедән Татарстанның үзенә кирәк ул президент, чөнки безнең актив тышкы икътисад политикасы алып барыла, инвестициялар җыю политикасы алып барыла һәм шундый курсны алып барганда әлбәттә безгә президент кирәк. Һәм ул ниндидер йомшак яки марионетка булса, аңа мөнәсәбәт татардан да башкадан да булмый инде. Әйе, шулай дип уйлыйм. Инде президент дигән сүз бүгенге көнне безгә кирәк. Президент дип аталгач, инде без аны ныграк зурлыйбыз кебек. Шундый безнең, конечно, безнең Путин бар, Владимир Владимирович, бүтән Россияның, но инде Татарстаныбызның, үзебезнең татарларның баш каласының президенты булырга тиеш дип уйлыйм. Төмән татарлары Татарстан турында нәрсә уйлыйлар? Алар нинди мөнәсәбәттә, аларга кирәкме ул? Төмән татарлары инде Татарстан кирәк, Казанда күп булалар. Безнең Төмән өлкәсендә татар радиосы бар. Ул шул Татарстаннан вещать итә дигәне татарча ничек була. Татарстаннан килгән шул татар радио бар. Без татарлар белән, Казан белән бергә яшибез. Шул татар телен шул Казан аша өйрәнәбез. Президентлыгы ни өчен кирәк менә сезгә? Татарстанда президент булу сезгә файдалымы, юкмы? Безгә
президентны, Татарстанның президентын ише күңелләрдә ише татага күбрәк зурлау өчен. Безнең президентыбыз зур булса, илебез, татарыбыз бер бигрәк дәрәҗәдә булыр, алла бирсен.